Илһам абый турында искә төшкәндә, аның иң матур сыйфаты кешелеклелек һәм киң күңеллек иде. Беренче тапкыр мин аны Куйбышевта күрдем. Куйбышев шәһәрендә, сәхнәдә ул концерт белән килгән иде. Концерттан соң мин аны үземнең өемә чакырдым. Өем дигәнем коммунальный квартира, 12 квадратный метр. Ул шунда килеп, анда аралаштык, сөйләдем. Үземнең 4 тапкыр ирем үлгәннән соң 4 тапкыр Казанга кайтып, филармониягә эшкә урнашырга теләгәнемне, тырышып караганымны һәм мине алмаганнарын сөйләдем, җылый сөйләдем. Хәзер инде мин нишлим, бер үзем калдым монда бала белән дип. Шуннан соң Илһам абый әйтте: "Син борчылма. Мин сине чакыртырмын Казанга." Күп тә үтмәде, озак үтмәде, миңа төш күрәм. Төшемдә почтальон миңа телеграмма китереп тапшырды. Телеграммада язылган: "Срочно выезжай, будешь работать с Илһамом Шакировым." И мин ишек шакылдатканга уянып киттем һәм почтальон тора, минем кулыма телеграмманы тапшырды һәм анда нәкъ шулай язылган иде. Шуннан соң мин тиз генә баламны Уфага илттем укырга, интернат мәктәпкә, музыка мәктәбенә һәм тиз генә Казанга җыенып килдем. Шуннан соң миңа Илһам абый белән озак эшләргә туры килде. Ул бөтенсен өйрәтте. Җырларга да өйрәтте, ул сөйләргә дә өйрәтте. Менә шулай дип, менә шулай эшлә дип түгел. Ул менә шулай дип ачуланып әйтә иде. Ник син шулай эшлисең дип. Шуңа күрә аның мәктәбе, ул зур консерватория мәктәбе иде.